кайнатма. Бізде Баязит болған ийме подкастта көптен түгелгенә. Хәзер син килдең Байбулат. Аннан соң менә әтием минем Бәхтияргә бакый исем кушасы килгән ийме, энеме. Ничек уйлыйсың, нигә менә ул Б хәрефенә мәхәббәт туган микән безнең чордагы әтиләрнең? Нигә шундый исемнәр куша башлаганнар микән? Б, белмим. Безнең монда Б хәрефенә бәйле түгел, анда фин татарлар арасында Байбулат фамилиялы буын бар. Һәм әти-әни Финляндиядә булганда, әни минем белән җикле булган диләр инде. Һәм шунда Байбулат исемле ага булган фамилиялы. Һәм аның бары тик кызлары булган. Һәм ул инде үзенең буыны юкка чыга дип теге зарланып утыра икән инде. Анасын әнинең әтинең киләсе икенче баласы малай тулса, әти әйткән булган инде. Менә мин үземнең улыма Байбулат дип кушарчакмын дип вәгъдә биргән. Инде алар онытканнар ул турда, мин туганмын. Алар хат җибәргәннәр, тегеләр аңламыйча утыралар икән. Нинди Байбулат туган, каян дип анасын нәтиҗәдә искеләренә төшереп. Шуңа күрә мин фин татарларының дәвамчысы инде үзенә күрә. Карале. Әйе. Бүләк иткәннәр синең исемең не булып чыга инде име? Белмим, бүләк иткәннәрме, Батуллага үзенә ошапмы, үзләренә ошапмы алганнар микән инде, белмим ансын. Син булып чыгасың инде Байбулат Батуллин Робертович. Әйе, Байбулат Робертович Батуллин. Батуллин. Әйе. Миңа ошый Роберт исем миңа бик ошамый, ләкин отчество буларак Яңгырый, яхшы Яңгырый. Әтиңә дә ошамый булып чыга, ул үзен Роберт дип йөртми. Ләкин аңа минемчә Робертович дигән менә шул яңгыравы Байбулат Робертович аңа ошый дип уйлыйм мин. Ул теге. Сез үзгәртмәдегез име, синең шундый юк теге паспортта Батулла дип куя торган әйбер юкмы синең? Юк, менә бер кайчан да уйлаганым да булмады. Ну теге ничектер шаяру мәгънәсендә генә без теге сөйләшкәләгәдек ул турыда. Булай бәлкем Батулла үзгәрткән булса, без дә үзгәрткән булыр. Ул үзгәртми инде, аның вакыты да юк. Вакыты юк инде хәрбик. Менә аңа яңа индидер теге тема ыргытык, бәлкем. Аңа автобус әтиңәме? Үзгәрткән. Юк, чыннан да минемчә ул матуррак күренә паспортта, шулай кыскача эшләнәгән булса. Миңа дөресен әйткәндә Батуллин да ошый. Менә мин анда туганнар Батуллиннар бит. Миңа ошый Батуллинның яңгыравы да. Шуңа күрә ул теге ничек әйтим инде. Татарстан белән Татарстан Республикасы ул мәгънәсе бер бит. Бу да Батуллин белән Батулланың мәгънәсе бер. Ләкин мин теге үземә ниндидер нәтиҗә ясыйм инде, кеше кайдан икәнлеген беләме юкмы икәнлеген шундый үзенә күрә. Әйтик анда исем белән сүз куертсак та инде анда гадәттә Булат дип эндәшкән кешеләрне дә мин, бу аңлашылды. Ничек син Булат дигән ошамый инде? Юк. Бу икенче исем. Икенче исем дә түгел, ничектер яңгырамый. Минем сыйныфта 3 Булат булды. Мин Байбулат идем. Син Ну теге бераз генә аерылып тору теләген нәннәр инде. Иң кызыгы әле мин иң беренче укыган мәктәбем 3нче мәктәбе сыйныфта Айбулат бар иде. Без Айбулат белән Байбулат та сирәк исем бит инде Татарстанда. Байбулат та сирәк исем. Без бер партада утырдык. Айбулат белән Байбулат ниндер анекдоттан кебек. Анасын билгеле булды безнең әтиләр таныш икәнлеге. Аның әтисе шагыйрмы, шунда язучымы иде. Мин беренче сәер исемнәрне кем кушсын инде? Инде. Шул беренче сыйныфта булган без инде. Аны да әтисе алырга килгән. Мине дә. Булар бер-берсен танып алып киттек. Хәзерге вакытта кольцо урынында анда төрле кибетләр бар иде. Шулар арасында Сырахана түгел, менә ничек сархушхана булып чыга микән? Рюмочная. Ул менә шундый теге кадак өстәлләр белән булган шундый басып торып кына шитәләр анда. Мен хәтерлим, Айбулат белән шулай итеп килеп кирдек. Анда аяклардан шундый урман иде. Шундый бийек узын кешеләр, без кичкенә бит, шул бүтән тирәли төтен, шул төтенне урман арасыннан, аяклар арасыннан килдек витринага. Анда сосиска в тестеме, хот-догмы иде. Сосиска в тесте. И вакыт безнең әтиләр тегендә великаннар аска төшәдер иде. Нәрсә ашыйсыз дип үскә менеп китәләр. Безнең ишепте витрина менә безнең алда иде. Без Айбулат белән шырда, син шыр бит инде, шул рюмочный шырларында шәһәрнең бөтен рюмочларын беләдерим. Әти белән гел йөридек, әти белән куядыр. Лорактыр, мин хәтерләмим. Менә шул урындыклар, шул өстәлләр, мин күтәтеп куялар иде, андагы квасларны шу минем Мине бик алай еш алмаганнардыр дип уйлыйм мин менә шундый. Әйе, мин сине шартмыйдым анда. Әйе, чөнки абыйны да алма. Теге әти гомумән теге безнең алда бик соңларга яратмыйдыр. Мин дә аңламагандыр, салган дип аңламаганмын. Йөргәндә теге алар барсы да квас эчә кебек тоела миңа да инде. Менә шунсы. Ул хәтта без теге уртак ниндидер мәҗлесләрдә утырганда мин күргәнне күрсә, байтып каплап
Ниндидир бизден уяладыр кебек ди. Мен бесен хәтерлим. Әти бик ачуланган ие. Бириде помню карагаштын инде едәшне. Сала да саларга бит, сала. Ким, но ләкин оннан Мин дә әйтәм. әтинең дусларыннан ишетергә әзер булмаган. Шундый прям бүтән кешегә дә, бүтән халыкка да, туристларга да татар эше әйтеп күрсәттеләр дип менә шундый инде. Ул аңлашыла миңа ул аларның ни өчен рәнҗетүе аңлашыла миңа инде. Шуңа күрә мин аларны аңлыйм, ләкин ничә дәсен. Шим бардыкны күрсәтәсез. Менә иң кызыгы кинода үтергәнне күрсәтәләр бит, тиме? Бер кеше дә бер сүз нишәп үтергәнне күрсәтәсез дип әйтмиләр бит. Үтүргә караганда менә шулай ничек хәрәм ишемлекләр күбрәк рәнҗетә икән име. Кемнең нәрсәсе авырта инде аңлыйсыңмы? Инде үзенә таныш булган әйбер бит. Кеше белер дип куркалар. Аңлашылды. Кайнатма. Барызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Сез аны я карыйсыз, я тыңлыйсыз. Бу подкастны без Болгар радиосы белән һәм Ями Music Label белән берлектә эшлибез. Безнең кунакта бүген бик сәләтле һәм билгеле шәхес, ул да булса Байбулат. Ул режиссер, дөресме? Шулай булып чыга инде. Син үзең шулай атыйсың инде. Блогер димисең бит син? Режиссер. Без гомумән сәерсенәдерик безне блогер дип атаганда Фәрхәт һәм Фәрхәт заманасында Казан блогерлары дип шундый. Вакытта белән анда әйбер дә юк име, сүз дә юк ишеннән дә мейнстрим түгел я. Ләйлә, безнең бу чара кич башланганчы инде теге буш кул белән килеп булмый бит кунакка. Әйе. Күрә мин килдем ни шәй. Рәхмәт. Һәм сүлге. Ашта утырган күп. Һәм сабын. Мин махсус каплап куям теге һәм үзенә күрә киләчәктә берәр компаниянең рекламасы буласы килсә, рекламагызга урын менә монда. Әйе, менә монда реклама булырга мөмкин. Реклама булырга мөмкин. Тотып карадым. Анасын тотып карасың, теге сабын исен хәтерлисеңме менә шундый. Рәхмәт. Мин бик шат. Беренче тапкыр миңа белә әйтәләр монда. Мин ничәтер бүтән шундый тапшыруда теге. Мөгъҗиза аланындагы кебек. Поле чудес шулай. Ара без синең белән име бүгенге темабыз. Син ничтер башында ук тотып алдың, менә камераларны куйганда. Син әйтә башладың. Син бит белмәгән ул теманы. Син каян белдең? Кайсы? Мемнар турында сөйләшәбез бүген. Бүген мемология дигән тема булачак безнең. Син үзең ходячий мем. Булып чыгасың бит, син теләмиш эшләнгән мемың бит ул синең име. Мин кешеләргә сөйләгәндә аны әйтәм, сез беләсезме, я думала, это сова дигән мемны минем танышым төшергән әйтәм. Ул бит андый ничә миллион просмотрлы әйбер ул. Син караган юкмы аны? Анда санап булмый. Аны әллә тапкыр урыннарда куелган. Аерым TikTokта, аерым төрле әйтергә ярамый торган мәйданчыкларда. Шелтерләрдә. Менә ничәнче елны булды соң инде ул? Петербургта дип аңлыйм аны име? Юк, инде безнең Казанда. Казанда Эрмитаж паркында. Суфия Хайдаровна ничек Петербургта? Эрмитаж сүзе булганга күрә мин аны шулай дип истә калган. Суфия Хайдаровна анда якын бер урамда яшәгән. Урын җәннәттә булсын, быел гыйнвар аенда бакый дөньяга китеп барды. Шуңа күрә яшәде дип әйтергә кирәк. Шул 2012 ел булгандыр инде бу. Дөресен әйткәндә мин ничәптер бу сава турында сөйләшү, әйткәндә ядәш турында сөйләшүдән арган кеше, ләкин икенче яктан карасаң, татар телендә әле бу сорауларга җавап биргәнем юк кебек тоела. Шуңа без аны турында сөйләшмибез. Бөтен мемнар турында. Син бит әйтәсең бит, мәзәкләрне белмим, мемнар чорында туган булады. Мемнар чорында тумадым инде. Үстем дисәм була. Ну кара, синең бит инде беренчедән менә шул я думала сова, син уйлап тапма, белмичә эшләнгән видео синеме? Фәрхәт белән Фәрхәт инде сез инде анда кызык мәзәкләр эшләп, юмор ясап видеолар төшердегез. Без анда да бит үзебез мәзәк ясамадык. Без булган видеоларга таянып, алардан этәрелеп, ниндидер мәзәкләр уйлап табадырык. Сез хәзер аралашасызмы? Ислам беләнме? Әйе, бу минем иң якын дусларымның берсе. Яңадан кайтырга уйламыйсыз инде. Бу сезнең инде Юк инде, ул беренчедән хәзер замана үзгәрде. Теге бүтән теләгән кызыклы берне инде тиз генә рәвештә анда төрле социаль ширкәтләрдә элек була. Элек бит ул гомумән татар телле контент аз иде. Һәм видеоларның күләме дә теге артык күп тә түгел һәм җитәрлек тә иде. Шуңа күрә без инде бүтән булган видеоларны кулланганнан соң
кызыгы да бетте. Анан соң без үзебез дә хәзер мин инде кайтам шул заманнарга уйлый теге рефлексия кебек ниндидер нәтиҗәләр ясап. Без теге ниндидер яңа дәрәҗәгә күчмәгәнбез. Без шул бер урында тапталганга күрә бер-беребезгә ачу килә башлаган, анда үз-үзебезгә ачу килә башлаган һәм гомумән без ничектер уйламадык бит нәтиҗәдә мондый блогерлар дөньясы ниндидер җитди формага күчәр дип. Әгәр дә белгән булсам, әлбәттә инде без аны ниндидер икенче рәвештә дәвам итер идек. Подкастлар булыр идем ул, яки рус телендә булыр идем ул, яки татар телендә. Я реакциялар төшерергә шундый вариантлар Анда нәкъ менә без шуны шул пауза алган вакытта чыннан да анда пауза иде. Хәзер инде менә соңгы бер 5 ел инде чәчәк ата бу өлкә. Шуңа күрә. Син ядәшкә кире кайтсак инде, сез анда бик яхшы эшләгән игез громкие рыба егетләре белән нәрсәсе кызыгы? Сез анда яхшы промо ясадыгыз, кызыклы промо ясадыгыз. Анда стикерларыгыз да булды, Телеграмда, тагын төрле әйберләр, коллаборациялар эшләдегез сез кызыклы брендлар белән. Һәм менә бу стикерларга кире кайтсаң, анда стикерларда бит шундый кыска кичкенә мемнар кебек эшләнгән, киселгән моментлары бул кинодан. Ул чабулар, биюләр моментлары. Менә кем уйлап тапты? Каян сезнең андый уй килде, шундай белән эшләп була икән? Дөресен әйткәндә, ул менә стикерларга килгәндә, ул безнең съемка вакытында монтаж барды безнең. Ул төп режиссер, монтажның режиссеры түгел, менә площадкада җыя торган кеше. Шул ясады аны тиз генә анда 5 минут эчендә. Ул аны без аны уйлап ташламадык. Уйлап нидер үлчәнеп эшләнелгән әйбер түгел. Түбәтәйгә килгәндә минем шундый хыял бар иде. Әгәр дә мәсәлән ниндидер фильм ясасаң, менә гадәттә күрәбез бит анда зур брендлар, анда Макдоналдслар, Бургер Кинглар төрле суперхитлар белән берләшеп реклама ясый. Монда да шундый хыялланган идек шаяру формасында KFC белән, чөнки бездә тавык бит инде темасы. Аннан соң тукталмый әйтәм, инде KFC безнең үзебезнең бар бит. Безнең Макдоналдс бар иде. Безнең Макдоналдс бар бит иде. Сүз уңайыннан Солтанга һәм гомумән шул командага баш иясем килә. Безнең белән эш иткәннәренә генә түгел, гомумән кичкенә чактан хәтерлим, Батулла белән без менә утырадык. Менә бит инде бу безнең Макдоналдс бит инде Макдоналдстан да яхшырак дип сүз белән генә утырадык. Һәм Солтаннар эшләп тә куйды. Шуңа күрә аларга аерым рәхмәт, чөнки мин еш анда үземдә авыз итәм. Алар ачык шундай берләргә, ул проектларга алар ачык. Һәм миңа ошады аның гомумән менә шул безнең бердәмләшү идеясы реклама ягыннан инде. Һәм безнең фильм кысаларында да бит төрле ризыклар бар. Шул ризыкларны тамашачыга каптырып карыйсы килде. Менә кызганычка анда бузаны өстәп булмады, ләкин аның өчен аерым күбрәк вакыт кирәк иде. Без менә Түбәтәй шундый кыска арада Түбәтәй, Громкие рыбы һәм Bosfor Pictures инде, Bosfor Pictures ярдәме булмаса, ул да булмас иде. Матди ярдәме һәм идея ярдәме. Шундый менә кызыклы рәвештә менюда безнең фильмда булган һәм махсус аерым фильмга багышланган Түбәтәйнең шеф-повары Алексей ясаган бу кысты бургер булды. Тәмле генә. Шәп, миңа шуган әйтәм, бит чыннан да яхшы эшләнелгән эш. Менә теге Илшатның, Рахимбайның андый көчле промосы була алмады бит инде, киносы көчле булса да. Ләкин промоушнсыз кеше белми синең продуктың турында. Аннан соң инде минемчә Микулай турында күп кеше белде, ләкин аның бит инде жанры икенче, аның белән авыррак эш итүе маркетинг ягыннан. Синеке бит авыррак, синең софтатар телендәге булганга күрә. Аның бит дубляжы бар иде. Ансын беләм, дубляж белән дә бар. Һәм нәтиҗәдә дубляж күбрәк җыйган. Шулай йөрүләр эшләр. Мин татар телендә булганна 2-3 бардым. Миннән булсын әйтәм. Сүз уңайыннан Онда бүләкләр бетмәгән икән әле. Безнең кинога ярдәм күрсәткән кешеләргә һәм булай мин дусларыма артык калган мерч түгел бу. Мин үзем сатып алам аны. Рәхәтләнеп. Ләкин сиңа радио тыңлаучыларына әйтәм. Монда миңа шәйле калак, агачтан эшләнгән һәм кружка. Шөкр. Һәм аның махсус кайнар шәйен кайнар булса, аның тоткычы кайнардан саклый. Һәм тагын бер бүләк инде ипи тәме булган шәм.
Без мында ярый микән соң төтеннәргә? Кара. Менә монда куеп була инде нәтиҗәдә, әйме? Охо. Әйдә, ASMR. Мин шулай карадым менә. Шыннан менә утын яна менә. Әйе. Вот так вот. Ну, хәзер ниндидер сигнал булса, сүндерербез. Әйе. Рәхмәт бүләкләрең өчен. Әйдә, кире кайтыйк мемнарга. Ничек сез эшләмәдегез, нәти шундый кызык кадрны мем итеп Роберт Батулланың сөлгесе төшеп киткән моментын. Стикер итеп куйман. Мин ничек торып башка да килмәде. Әйтәм бит. Без аны кешегә җибәрерим. Безнең өчен ул гади ниндидер, аны ничектер аңа аерым игътибар булды инде тамашачы ягыннан. Безгә ул, безнең өчен, безнең һәм күбесе дөресен әйткәндә аңлап та бетермидер, анда бит инде ул чынлап та шәрә булмады. Бәлкем аны шәрә дип уйлыйлардыр. Алдан. Гомумән ул менә сөлгесе төшкәннән, анда ул шәрә түгел иде. Анда махсус шундый кием бар иде. Компьютерда каплап куйган. Анда безне съемка вакытында ул штансыз йөрмәде безнең алда. Әнә менә кара, бездә күптән түгел Зөлфәт булган нәйме, Закиров Тинчурин театрыннан. Һәм мин аңа сораган, режиссер сиңа шәрә булып чыгарга кушса, син чыгар яңма дип, име? Вот мәгънәсе нәрсәдә? Нәрсәгә кирәк ул шәрәлек? Име? Әнә бунда, әнә бу кадрны керткәндә син компьютерга белән эшләсәң дә инде, име? Син нәрсә күрсәтәсең килгән иде? Нәрсә китерәсең килгән? Мин бу фильм бит инде мин бала чактагы тыңлаган әйберләрнең күзгүсе. Әти белән әни сөйлиләр әллә кем турында. Шундый әйбәт кенә кеше инде гомумән. Ләкин салгач, элек салгалыйдыр иде ул. Һәм салгалагач, нәтиҗәдә шәрә килеш җигерә башлагач, инде туктатты гомумән эшүен дип. Ниндидер шундый иң кырый ноктага барып җитү инде ул минем өчен. Шәрә булып эшеп йөрү, ул Батуллага хас әйбер түгел. Шуңа күрә дә инде ул бераз гына безнең теге кинода бик ышанып бетеп булмый, Батулла сәрхүшкә ошамаган бит инде ул. Әйе. Аннан соң теге бу чын тормыштан алынган әйбер инде. Шәрә килеш авыл буйлап, монда шәһәр буйлап йөргән, бәлкем ул кешене син дә беләсеңдер. Исемен әйтмисең инде. Юк. Ул исендә түгел була инде ул кеше. Айса кирәкми. Кара, чыннан да менә күп кеше кайгыра, татарларга, мәсәлән, бутларны күтәреп утырырга ярамый бит инде, име? Менә миңа туктаусыз комментарий калдыралар, нигә шулай утырасың? Мин комментарийларыгызны укымыйм, мин язам гына анда. Әй, рәхмәт сиңа бик зур. Монсы бар име? Аннан соң менә эшергә ярамый, аннан соң бездә сәер кешеләр юк. Бездә татарларда секс юк дип әйткәнгә, синең әтиң җавап биргән була. 7 миллион татар каян чыккансың дип. Әйткән хәтерлим. Монсы яхшы. Аңладым. Ул менә ул видео мем, кстати, минем өчен. Әйе, видео. Ул гениаль опа, конечно. Менә ул мем, шуннан да. Менә кара, ничектер шуңа күрә бәлки син сизмичә, белмичә, тоймыйча аларны кертеп, син тагын да менә татарларның менә бу тараканнарын әзрәк кенә каушатып алгансың кебек тоела. Менә әзрәк кенә. Мин дөресен әйткәндә бик андый фикер түгел синдә, име? Юк, тискәре комментарийларда вакыт анда аз-маз булды инде, мин бәлкем игътибар итмим икән. Ләкин анда теге кинога күп кеше анда дини кешеләр дә караганнарын беләм, һәм аларның фикерләре дә уңай иде. Әлбәттә, алар да бит инде яулыктан тумаган бит инде. Алар да төрле заманны күргән, төрле хәлләрне күзәткән, үзләренең туганнарын күреп алып, шул вакытта. Инде авылда яшәгән кеше, кем авылда яшәгән, ул инде аны күреп үстек бит инде. Шуңа күрә бу теге бит инде монда. Ләкин без аны дигән ишу пропагандасын алып бармадык бит инде без ул фильмда. Ахырдан бит нәрсә белән бетте дигән. Ахырдан бит инде. Туктау белән бетте. Дип ышанып калабыз. Әйе. Так, анан соң беләсең, син турында яшәс килгән. Син режиссер буларак, пасхалкалар калдырдың инде анда, име? Рәхәтләнеп. Без аны барсына күрмәгәнбездер дә әле. Белмәгәнбездер. Син Юк, анда бик күп түгел була инде. Мин беләм инде 1552 сум, анысы инде иң анан соң усалның юллары компьютерда язылган ие. Мен шулай әйтәм, специально кеше карамаган булса, ул пасхалкаларны үзләре топсын өчен инде. Менә нәрсәгә режиссер кеше шундай берләр калдырасы килә. Безнең анда ул да бик теге зур тирән мәгънә яки анда ниндидер максат белән түгел. Безгә ниндидер сан кирәк иде туңдырма сатып алганда. Нинди сан булуы мөмкин? Һәр чынлап саный башласаң, ул
Беленди сон бу олда икенче сон нинди туңдырмасты кайсы жерде төрлөчө деген шикелле. Андан соң вакыты да шул 15-52 бугай эдемиз жомки вакытында төшөргөндө. Тур килди да деген. Шуңа бары тик шуның үчүн менен. Сен алдан уйлап утырмагансың. Тарантино кебек. Тарантино битен еллар буе эзердеп утыра алып пасхалкаларын бер киносын икенче киносына тыгып. Компьютер уюнуна келгенде, анда минем кичкенеден компьютерлар уйнап үстек бит инде. Һәм барыбер ниндидер кичкене генә хыял бар компьютер уюнун уйлап табырга беренди. Һәм әгәр дә атыш-путыш булса инде, шундый исем булуу мөмкин дигән фикер туды да инде. Ул бит инде туры усалның цитатасы түгел. Әйе. Анда бераз генә үзгәртелгән, шуңа күрә. Монда да бер нинди теге уң кул белән сул кулак кашырга максаты юк. Аңлашылды. Уң кашны гына. Бик чын күңелле әйткәндә бик кызык. Теге без бит инде уйлыйбыз, менә режиссер шулай уйлап утырган, шулай эшләгән дип иштән генә бер карасаң, булды да булды, име? Менә син үзең төрле бардыр инде, төрлесе бардыр. Син киноларны караганда син профдеформацияң бармы? Син режиссер буларак карап утырасың инде, име? Нә бу булай дип уйлаган инде, булай иттереп эшләнгән, нә бу хәзер. Кызганычки, кебек, шулай кебек тоела шул, чөнки миңа бер нәрсә дә ошамый. Карау бик авыр. Ниндидер кызыклы фильмнар табу авыр. Шуңа күрә миңа бүгенге көндәге менә төрле социаль челтәрләрдәге кыска вертикаль видеолар миңа күбрәк күңелемә ята. Анда да табып була үзенә күрә кызыклы документаль берләр, яки анда хайваннар турындамы, анда хайваннар, биюләр. Шундай бер күбрәк җанга ята. Барыбер менә булмаса да, шамаса да син индер кинолар, барыбер ниндидер ошаганнары бардыр бит инде бер. Менә бер көнне карадым, Апокалипты дип атала. Индеецлар турында. Апокалипсис. Или, русча апокалипсис тренул. Мел Гибсон Апокалипсис. Мин ничек тораны бер кашына караганым юк икән. Ул кино бит ул. Мен караган юк. Катлы урыннары бар аның, ләкин гомумән алганда бик шәп фильм дип саныйм. Шундый күптән менә гадәттә җомга сайын беренче каналдан элек күрсәтәләр бит яхшы фильмнар. Менә шундый рәткә басасы килә инде киләчәктә кайчанда булса. Бу менә шул рәткә туры килә торган фильмнарның берсе дип саныйм. Элек бит ул тагы да яхшырак күренгәндер дип уйлыйм инде мен. 2008. Үз вакытында ул хәзер дә яхшы. Оскарлар алды микән хәтерләмим. Бик мөмкин, белмим. Кем белән таныш син билгеле шәхестәр белән? Кем кирәк соң? Розаны беләбез уже. Роза билгеле. Белмим, булай уйлап та тиз генә җавап та бирә алмыйм алай. Син Мәскәүдә итне ул съемкада эшләткән артистлар белән таныш инде. Кем кирәк соң? Белмим. Юк инде менә без белгән. Кем белән син менә сокланып әйтә аласың, менә мин аның белән таныш дип мактанып. Мин әйтсәм бүтән кеше әйтеп бирим, мин Байбулат белән таныш дип. Бүтән кеше мактанып бирим. Белмим шул, мин алай әйтү кыен дөресен әйткәндә. Аннан соң бит берсен әйтсәң, икенчесе баштан чыгарга мөмкин, шуңа күрә. Алар бит барыбер белмиләрдер, атадар төн. Беләләр, мин өйрәтеп бетердем бит инде. Име? Сапчак белән бер көн яшәп утырабыз. Менә бит. Белмим инде, белмим. Авыр сорау. Әйдә, искә төшсә әйтим. Өстәрсең, әйе. Менә Нурбек абыең синең. Син аны төшергә булгансың, шулай ук ядәште. Бу бит инде теге кумовство. Менә ничек шулай булды? Байбулатство. Байбулатство булды. Байбулатство әтиеңне кертәсең, Нурбекне кертәсең. Кеше юк менә, артистлар юк мәлдә. Анда сорау булдымы сиңа? Юк. Юк. Миннән. Белмим, мин анда ниндидер яшь артист кирәк иде. Яшь дип инде менә әтисен уйнарлык. Яшьтә. Без анда ничектер белмим инде. Күп очракта мәсәлән дә усалның клибына анда бит авыр түгел, анда ниндидер текст белән булган булса, анда ансы бер хәл индеме? Анда пробалар белән андаймы, ансы пробасыз булмый инде. Булай типажы белән туры киләме? Туры килә. Юнусның әтисенә ошагамы? Ошаган инде бер яктан карасаң. Мин аңа теге иртәгә съемкага киләм дисә, киләсәген беләм, мин аның теге ышанычлы кеше икәнлеген беләм. Шуңа күрә бер-беребезне сүзсез аңлыйбыз инде. Шуңа күрә нишләп аны чакырмаска. Инде ул теге әгәр дә ул Роза урынына булган булса, менә ул сәер булыр иде инде. Яки бабайны уйнаган булса. Беренчедән, юк, менә карап, әйтәм бит, мин сездем менә усалның клибында безнең бүтән дусларыбыз төшкән. Сез әйтерме? Ничек төшмәдең? Әнчә менә мин юк. Менә анда син генә түгел, анда күп кешеләр төшмәде. Ничектер. Мин булмаганмындыр Казанда. Шулай дип аңлыйм мин аны.
Ничек төште ул? Ничек идеясы каян килде? Мен дөрес аңладыммы? Түбәтәй ул ниндидер таблетка формасында Түбәтәй? Ой, түбәтәй, өчпочмак түбәтәй, нигә түбәтәй? Мында интеграция кирип китте. Өчпочмакны авызына сала безнең героебыз име клипта һәм ул ниндидер трип име китә. Шулай дөрес аңлаганмы мен? Шулай дисәң дә була инде. Теге мында бер нинди дә харам әйбер түгел, бу әкиятәви. Инде синең режиссер син ничек утырдың аны раскадровка ничек эшләдең син? Минемчә инде теге менә без бераз генә татар турында сүз чыкса, шаяру формасындамы, юкмы, барыбер түбәтәй белән тикмәгенә түбәтәй әйтмәгәнсеңдер син. Түбәтәй, өчпочмак, шәлшәк, сабантуй. Менә шул ниндидер кысаларга килеп терәләбез. Аннан чыгып китү үземә дә авыр. Үзебезгә дә авыр. Һәм шул вакытта куркыныч та, ләкин кызык та. Бу бераз генә теге ничектер шул түбәтәй. Өчпочмактан ару, теге үтләү, өчпочмактан үтләү. Ничек үтләү? Үтләү артык күп ашасаң үтлисең. Әйме? Менә бераз генә теге мин ничектер үтләгәнмен кебек хис иткәнмендер теге юлы. Бит инде хайран күптән эшләнгән. Хәзер мин тагын сагынып ашыйм түбәтәйне, ул теге дулкын-дулкын була. Без өчпочмакны түбәтәй дип киттек. Солтан акчасын күчерерсең. Кара, анда да бит бар шундый урыннары, егет белән кыз үбешәләр, шишенәләр. Менә ул моментларында тагын да әйтәм бит әзрәк кенә татарларны уятып җибәрү. Анда җылан, юха җылан турында иде ул. Безнең әкият бар бит юха җылан турында. Бик матур кыз рәвешенә әверелгән җылан берәр анда батырның башын әйләндереп, аннан соң җыланга әверелә дә яки бу үтерә, яки анда төрле вариациялар бар. Шуңа күрә шундый гореф-гадәтебез бар. Туйдан соң мунчага килен белән кәләш белән кырып ябынырга да инде җуынырга. Шундук мунчага җибәрәләр, аның киндеге бармы микән тикшерергә. Шуңа күрә безнең хәлдә дә анда киндексез туташмы инде ул. Ләкин гадәттә без менә шул хатын-кызларны гына юха җылан дип күз алдыбызга китерәбез яки анда сүз куертабыз. Бит юха җылан ирләр формасына да керә икән дигән шундый уй килде минем башыма. Һәм игътибар иткән булсагыз, анда ул үзен менә шул ир җигет хатын-кызда киндеге юк икән күрә дә шакката. Аннан соң үз киндегенә караса, аның үзенеке дә юк икән. Шуңа күрә бу ике татар кешесе түгел, ике җылан үбешкәне бу. Кайгырмагыз алайса. Шулай икән. Монда да шундый идея. Яра, әйтәм бит бу видеоны да рәхәтләнеп кысып кисеп, аннан да мем ясап буладыр. Чиптер татарларда ул мемнар ясау әйбере юк кебек тоела. Ставкалар, эшләр кичкенә кыска видеоларда ставкалар. Бездә андый татар телендә юк та кебек. Дөресен әйткәндә, аны кулланып китүе мөмкин дип уйлыйм. Бүгенге көндә менә кыска reels дип аталган видеолар бер тыелган социаль челтәрдә. Анда минемчә татар телле коммуна бар кебек тоела. Анда менә төрле контент бар. Миңа ләккәлим. Анда үзенә күрә дневник татарина кебек шундый менә ниләр ниша бар анда. Әгәр дә алар кулланса, шуннан соң ул ничектер булса, җыгыр иде калган кешеләргә, анда әйтик, мәсәлән, WhatsApp-ларга җибәрә башларлар, анда белмим, Telegram-нарда. WhatsApp-та яши тормыш. Менә әйтәм бит, әзрәк кенә менә безнең видеоларда, подкастта китсеннәр, ул шул WhatsApp-лар аша. Аны ясарга кирәк. Аны кемдер теге ни өчен рус телле аудиторияда күп, чөнки аудиториясе бик зур булганга күрә, шуңа күрә бар инде аның төрле нәтиҗәләре. Безнең бит татар телле аудитория бик кичкенә. Дип уйлыйм инде мин. Алар карамыйлар да кебек тоела. Аңлыйсыңмы? Кызык булса карыйлар бит. Конкуренция көчле булган. Әнисе кызык татарларга. Белмим шул. Белмим. Нәрсә кызык микән? Мен әйтәм бит шул биюләр, шул рецептлар дыр инде име. Менә ниндидер озвучкалар анда кәмит. Шул динник татарында миңа җибәрәләр. Мин аларның аудиториясе түгел. Мин әзрәк кенә дә елмаеп та куймыйм. Миңа менә ниндидер менә үземә күрә инде. Ниндидер мунча ташының стиле дәвам итә инде ул. Мин теге көлеп әйтмим. Шуннан да ул теге менә матур итеп көлке шаяра белә торган персонажларны ярата халык дип уйлыйм инде мин.
Андан соң менә җырчыларның блоглары бик популяр бугай, ялгышмасам, әйме? Кем төшерәсең? Менә мин әйтәм, мин бөтенләй бер кешене Менә Салават Миңнеханов алып бара бугай актив рәвештә үзенең бер шелтәрен. Мин теге искә төшерәсем, кем Салават Миңнеханов иштән генә аңладым. Белмим, мин аны белгәнгә күрә генә әйтәм микән. Белмим. Анда нидер хатын-кыз җырчылары да алып бара инде. Булай актив рәвештә. Ләкин аларның белмим. Мин теге үзем әйтәм бит хайваннар бар. Мин бит сиңа язылган кеше име, син язылганга, сиңа язылганга күрә мин синең бөтен лайкларың, комментарийларын күреп барам. Һәм кемгә син язылганыңны күреп барам. Һәм күп очракта ул я кыргыз, я казах блогерлары. Шуми? Әйе. Сиңа язылган күренеш язылган син икән күренә. Юк, кыргызларны вообще белмим. Казахларны бераз генә беләм. Әйе. Шулар белән туры киләбез без синең белән. Үзбәкләргә язылганмын мин, чөнки мин әле генә Үзбәкстаннан булып кайттым. Анда нишләнсең? Мин реклама төшердем анда. Кемгә? Бер танылган банкка. Менә. Син бит инде күптәннән реклама төшерәсең, билгеле шәхесләр белән дә, билгеле брендларга да. Әйе. Әйе. Ничек кирәк син ул не? Мин кино мәктәбендә укыдым, безнең анда документаль эш белән чыктым мин киноны төшергәндә, укыганда. Кыска метражлы фильм. Һәм анда кызыклы шундый Мәскәү кино мәктәбендә укыдым бит. Анда кызыклы шундый форма иде. Мәсәлән, сериаллар төшереп карыйсың син. Килә шин студия, әйтик мәсәлән, Columbia Pictures. Килә дә Мәскәү кино мәктәбенә. Хәер килми инде. Әйтәм, менә безнең бар шундый бер сериал. Шуңа бер сәхнәсен яки сериясын төшерергә кирәк. И без менә группада 24 режиссер язабыз, ничек үзебез шу сценарийны төшерер идек дип. Нәтиҗәдә ул сайлый 4, әйтик мәсәлән, режиссерны һәм бер сценарийда 4 нәтиҗә булып чыга инде. Анда төрле кастинг, төрле стилистика һәм студия карый. Димәк, менә бу алар өчен бу мөмкинлек 4 төрле вариатив кастинг ансамблен карарга. Алар ниндидер яхшысын үзенә алып, нәтиҗәдә чынга ашыралар, яки монсы точно туры килми дигән нәтиҗәгә килә. Яки анда мәсәлән режиссер эшләве аларга ошый да, алар киләсе өчен проектка чакыралар. Шулай ук рекламада да безнең белән менә мәсәлән BBDO дигән студия эшләде. BBDO иң зур агентстволарның берсе. Һәм без дә шунда шундый автошкола кебек инде ул. Автошколада менә бит син шәһәргә чыгасың, ни белән? Инструктор белән. Монда да шулай ук инде. Син үз хаталар ясый аласың кебек инде. Нәтиҗәдә бу чын проектлар булды. Мин анда реклама төшердем. Dance for Life дигән благотворительный фонд, ул менә шул җинси мөнәсәбәтләрдә үз-үзеңне сакта тоту һәм фәлән шундый менә темага багышланган. Кешеләрне акылга утырта торган индеме шундый фонд? Һәм репродуктив темаларга багышланган. Анда безнең шундый сюжет иде, әнисе белән сөйләшергә маташа бер кыз, 12 яшьлекме. Әнием, минем синең белән бик җитди рәвештә сөйләшәсем килә. Теге аңа игътибар итми, һәм бер заманда ул Владимир Познер тавышы белән сөйләшә башлый. Познерны сез чакырдыгыз тавышы белән генә, име? Аның тавышын аерым яздырып җибәрделәр инде безгә. Һәм әнисе игътибар итә, ничек кыз Познер тавышы белән сөйләшкәч игътибар итмичә булмый бит. И нәтиҗәдә анда җитди сорауларга битараф булмагыз, шул турыда да сөйләшегез дип. Вот. И нәтиҗәдә син портфолио белән чыгасың, и иң беренче индустрия, төрле бит кино индустрияда, сериал, реклама һәм башкалар. Реклама иң актив үсә торган өлкә. Һәм алар шундук кем анда яшәрәк талантларны үз-үзләренә җәлеп итәләр инде. Шуңа күрә менә шулай кирип киттем инде теге заманда. Син банк дигәне инде, име, банкка төшердем, банк Империал искә төште минем. Хәтерлисеңме аларның нинди көчле рекламалары? Алар әле дә истә, име, шулай ук мемка истә калганнар, ул до первой звезды нельзя дип хәтерлисеңме? Менә мин дөресен әйткәндә ничектер карамадым аларны. Син яшьрәк булганга күрә. Әллә яшьрәк булганга, гомумән телевизорда бик күп карамаганбыз дигән шундый мин нәтиҗәгә киләм соңгы арада. Булай яшьрәк булганмындыр. Ләкин абый да белми кебек ул рекламалар. Бикмамбетов шуңа. Бикмамбетовның анда 30-лапмы шунда ул реклама. Бик көчле, анда шундый социаль рекламаларда төшергән фильм кебек инде ул. Бик кызыгы ул. Шундый вакытында син хәтерлисең магазин на диване кебек рекламалар инде. Менә безнең, менә мондый бра сатабыз без сезгә дигән ибриме. Креативлык юк.
кинет шундай кино тибында эшленген, исте кала кыска гына булса да ниндидер менә шундай слоганнары гомерлекте исте кала торган, менә шулай итеп эшленгән видеолар. Син менә громкие рыбы кебек үзең өчен кызык өчен генә рекламалар төшерәсең килмиме? Дөресен әйткәндә, мин шундый реклама төшергәләдем. Ничә безән белмибез, ничә мин белмим. Кайсы җирдә саласың син аны? Ну, мин аны каядыр салган идем инде. Mail.ru кулланучыларының аноним клубы турында иде. Һәм минемчә, дөресен әйткәндә, менә шул рекламаны төшергәннән соң без громкие рыбы белән анда бер мастер-класска барган идек. Друзья сериалының режиссерының мастер-классына Мәскәүдә. Һәм алар миннән сорады, менә Mail.ru-га син ясадың, ничек мәйтем? Просто үзем ясадым мәйтем. И аннан соң аларның шундый несогласованный рекламалары башлады. Мен теге махсус түгел инде, ләкин подсознательно минемчә мин аларга тәргеш биргәнсең инде. дип уйлыйм мин. Дип ышанып йөрим инде. Теге мин трендсеттер, миннән китте бу әйбер дигәнме? Үзе эшләмәй, ләкин теге менә минем идеяны алганнар инде. Ни берне урлыйлар мин. Урлыйлар. Әйтергә генә. Беләсеңме, сез турында яшькә килгән яли мин тагын. Ялан аяклы кыз, ялан аяклы егет безнең монда утыра. Радио тыңлаучылар белми, менә безнең Байбулат хәзер носкисын салып утыра безнең. Оек башны салып утыра безнең каршыда. Нурания Җамали дигәнең син. Көлмә, минем елыйсым килә. Менә шуга дик зок, менә шул сезнең белән бергә, синең коллегаң бит инде, сериаллар төшереп, синең коллега бит булаш инде бергә бит. Ну, була инде, бер теге минем өчен теге Абруйлымы сиңа син мәсәлән Бикмамбетов турында әйтсәң дә, мин булып карарым. Коллега. Сез коллегалар ишеннән дә. Бөтенләй телевизорны карамыйм мин, Ул сериаллар кемнәр өчен төшерелә, һәм алар ничектер шундый театрализованный төшерелә. Юк, анда менә киношность юк менә сериалларда. Кашан нәрсә үзгәртергә кирәк? Камераларны үзгәртергә кирәкме? Операторларны үзгәртергә кирәкме? Артистларны менә аңлашылмый менә. Нәрсә кайда хата? Минемчә хата юк монда. Бу табигый хәл, шундый этап. Без синең белән миңа ошамагач, ул бернәрсә әйтми бит. 80нче елдагы сериаллар, руслар төшергән сериаллар. Алар менә без төшергән сериаллар белән тәңгәл килә. Кайбер Россия сериаллары да начар бит инде. Кайбер дигән күбесе. Она сказала, что любит тебя. Шул бит инде. Безнең менә көн сайын шундый стильдә эшләнә. Шуңа күрә мин теге хурлап дан ниндидер зур мәгънә тапмыйм. Яңаша ниндидер яңа сулыш кертер өчен монда бары тик хөкүмәтнең, телевидениенең башлыгының шундый теләге булырга тиеш. Әгәр дә алар шундый, аларның теләге булса, хәзерге көндә бит инде бик үк баш китерлек акча да кирәкми яхшы сыйфатлы әйбер төшерер өчен. Бирок шундый хыял бар, ул әбиләргә дә ошаячак. Әйтә сөйләде. Сиңа да, миңа да ошаячак. Морау Батырның дәвамын төшерергә. Мин аны гел әйтеп йөрим. Морау Батырның. Тем более хәзер кадроберлар барлыкка килде. Аларга да кызык булыр. Менә ул бит бик баш китерлек акча да кирәк түгел. Ул театраль рәвештә әйтик анда обыкновенный чудо кем әле. Шундый матур дип төшерелгән әйбер име? Телевизион кино ясарга кирәк. Бар телевизион спектакль, бу телевизион кино булырга тиеш. Һәм аны кинотеатрларда да күрсәтеп була. Аны яңа елга бәйләп, ул бит Морау Батыр бит яңа елда күрсәтәләр кебек истә калган. Ну аны еш кабатлыйлар. Искечә яңа елда. Яңа истә калган. Шуңа күрә бу биредә помника кебек аудиторияны җыя ала дигән шундый минем ышанам мин шуңа. Хәзерге вакытта бөтен индустрия, кино индустриясе кире кайта бит булган төшерелгән кинолар. Һәм шундый тренд та бар. Әкият карау тренды бар. Ә монда менә татар телле аудиторияга, ул яшьтәгеләргә бу ностальгия ягыннан, яшьләргә анда тош кыск булырга тиеш. Син алыныр имесең менә үзең? Алыныр. Бюджет булса дигән, ниме? Аңа күп тә кирәк түгел, иң кызыгы. Ләкин монда ниндидер теге телевидение ягыннан ниндидер миңа карата ниндидер ышансалар, без аны эшләп чыгарыйк. Кызык булыр. Киләсе яңа елга. Шундый яхшы. Киләсе ел. Җырлар белән бит әле. Аны менә алардан мем да ясап була, теләсәң нинди. Я мюзик җырчыларын чакырасың да, име? Барысын да уйнаттырасың. Ну кара, безнең теге Илгиз ул инде сразу кем була ул безнең? Юк, минем монда бер идея бар. Айда. Рузиль Миникаевны чакырырга. Кемне? Рузиль Миникаев. Кем? Слово пацана. Ул менә шул Морау Батырның оныгы булып чыга инде. Морау Батыр ул Илдар
Хайруллин. Илдар Хайруллин әле күр. Алар рәхәтләнеп чыгалар. Һәм Рузил Илдар абый да укыган. Бу комбо. Һәм якын тирәли, анда илгизләрне, кемнәрне тутырасыбыз килә, шуны тутырып. Мине дә Сине тутырып. Син теге тышканнарның берсеме? Мин җырлый белмим, но әзрәк кенә мырылдап йөргә әзер. Просто яки аны телевизион рәвештә ясарга кирәк, яки тегеләй дә булай да. Дөресен әйткәндә тегеләй дә булай да хисапла. Кинотеатрда чыгару идеясы минемчә яхшы идея. Күп сериалларны, күп киноларны бит кинода, телевизорда күрсәтеп, телевизор өчен эшләп башта, ләкин кинотеатрдан башлап эшләгәннәрен мин беләм. Шул гоголларны. Бу хыял бар. Һәм ул теге менә кино эшләр өчен миллионнан кирәк инде. Теге акча юк бездә дигән шундый безнең кинематографистлар белән генә шуңа гына сылтау табып зарланып яталар гадәттә. Хәзерге вакытта Казанда, Татарстанда күп кино төшерелә. Режиссерлар да бар байтак име. Хәзер яңа кино чыгачак тиздән. Син белмисеңме? Карарга кирәк. Менә син үзең топ 3 бәлки киноны татар телендә әйтә аласыңмы? Карарлык. Ядәштән һәм Микулайдан кала инде әлбәттә. Мурал Батыр булсын инде шунда, әйме? Әйе. Ана соң Бибинур миңа шыдрый. Мин аны яңадан караганым юк. Ләкин Бибинур истә калган кызыклы фильм дип истә калган. Мин карамаган. Һәм Күктау. Күктау? Илдар Гафаровның Күктау, анда Фәрит абый Бикчәнтәев уйный һәм Юсуф Бикчәнтәев. Юсуф Бикчәнтәев тагын ниме теге кумовство. Бездәге шулай бит инде, бездәге шулай. Но анда яхшы уйныйлар алар. Фәрит абый бик яхшы артист буларак. Һәм Юсуф та шундый анда табигый. Ул анда йөри алмый торган малайны уйный. Теге коляскада. Шундый шәп. Мин аны бер тапкыр культурада күрдем ялгыш. Бер урыс телендә эшләнгән Күктау мончы булай тәрҗемә ителгән. Бугай ул татар телендә бу. Культурада күрсәттеләрме шуны? Янда күрсәттеләр шундый вакыт. Титрлар беләндер дип белмим. Илдар Гафаровның фильмы. Бик яхшы, миңа аны карарга кирәк. Кызык. Хәзер ничектер мин караган юк инде миллион ел. Бәлки хәзер уже каралып түгелдер дип уйлыйм. Чөнки шуннан да миңа әйтер Сталкерны карарга кирәк, сен Сталкерны карарга. Мин аны кушам, мин аны карый алмыйм. Аны теге мине пистолет куйдырып башыма каратсалар гына инде. Ахырга карап бер булмый. Шундый озын кадрлар без ала өйрәнмәгән инде. Миңа авыррак булып тоела ул. Ләкин сез аны барыбер андый киноларны карыйсыз инде, име карадыгыз? Мәсәлән, мин караганым юк. Юк, сезгә бирмәделәр анда, име? Юк, бирделәр анда, өлгермисең инде аны карап. Аны яки карап утырга кирәк. Мин булай бик теге түземсез кеше, ләкин мин яратам теге ашыкмый торган фильмнарны. Менә Казакстан турында сөйләштек бит инде. Казакстанда бар Адилхан Ержанов дигән режиссер. Ул елга бер тулыметражлы фильм төшерә. Или елга 2ме? Теге менә бу нәтиҗәдә тагын кирәк булса, кеше эшли дигән теге шундый нәтиҗә ясап була инде. Ул 9 съемочный көн эчендә тулыметражлы фильм төшерә. Бу бик тиз. Без Ядәшне анда 20 көндә төшердек. 22ме шунда. Ул 9-7 көндә төшерә. Безнең Казаннан Айдар Шәрип дигән оператор аның белән эш итте. Шуңа күрә беләм мин ул сөйләгәне. Ул Каннларда да катнашты, хәзер менә Токиода катнаша. Аның Черный человек дигән фильмы бар. Шундый теге ашыгып теге ничек сөйләве темпы ашыкмый торган, ләкин бик кызыклы. Тормыш турында инде әкрен генә салмак кино, име? Ул анда салмак дип әйтү туры килмәстер анда. Менә ул әкрен, ләкин салмак түгел. Мин үзем яратам шундый киноларны. Бер нәрсәдә менә бер нинди дә кульминация юк, ул туры бара торган кино. Мин шундый киноны яратам, чөнки тормышыбыз шуннан тора. Бездә дә бит гел шундый нәмәндә бер дә юк, туктаусыз. Һәм миңа андый кинолар күпкә ошый, чөнки син анда карыйсың, үзеңне тормышыңны караган кебек. Менә шулай итеп тәңгәл китереп инде үз тормышыңа. Андый киноларны мин яратам. Чөнки мондый попкорн вариантлары да кирәк әлбәттә. Син утырасың анда, комикслар карап, ләкин истә кала торган, карыйстам та карап алырмын дигән әйбер кинолар, ул нәшиннән да салмак, әкрен генә, теге артык бер нинди дә яңалык бирми торган кино. Тырышмый торган. Әйе. Белмим, сен Дорога перемен дигән Леонардо Ди Каприо белән Кейт Уинслет киносы. Просто ике кешенең гаилә тормышы. Гаиләдә нәрсә була? Алар ашыйлар, эчәләр, йөриләр, талашалар.
Менә миңа брачный история шадым һәрмә и мөнәсәбәтләр турында әйтә кеткәч. Брачный история караган юкмы? Адам драйвер белән Скарлетт Йоханссон. Әйе, ул бит оскароносный кино. Миңа караган юк. Ул шундый мин бит аерылышкан кеше. Синең Миңа ул шундый хәлдә травма. Мин беләсеңме, чыгып киттем театрдан. Ферит Бишентай куды Малика Куйданнан теге Ситса туйны. Анда да аерылым. Анда бит шул. Аерылышабыз дип бит ул. Беренче бүлеге. Беренче бүлеге. Әйе, и утрам байтып митем. Битте баш митем, икенче бүлегенә мин калмыйм. Шунка минем өчен андый кинолар әзрәк кенә Әйдә, бераз генә моңсу теманы икенче якка борып. Әйе, син кушын әйтәсең? Юк, мин менә Казакстан турында сөйләштек бит. Әйе. Үзбәкстан турында әз генә сөйләштек. Әйе. Әйдә күбрәк сөйк. Минем күчтәнәш бар Үзбәкстаннан сиңа. Әйдә. Хәзер сиңа бер нәрсә булмаганга күрә мин уже корт. Син кортның син беләсеңме? Мин ул бит сыр. Кырган корт. Юк, ул эремшек. Эремшек. Әйе. Син ашаган бармы? Әйе, без балачакта ашап үстек моны. Батулла Ясидри. Име? Әйе. Мин ул бердә ашаган юк. Мин Үзбәкстанны күргән бар аны. Ул Казакстанда да, әрмәннәрдә дә бар ул. Дуслар, АСМР безнең мукбанк. Име? Әйе. Так. Ого. Ну, Акбур бит инде формасында котырак. Ну, формасы Акбурга ошаган инде. Менә бу без балачакта мин Казакстанда булганда, әти белән 2005 елны. Әти белән анда әтинең дусты Рабин абый шу кортны алалар я. Анда ничәптер Казакстанда бик зур теннис шары хәтле. Зур теннис шары хәтле. Җан киптергәндә микән шундый зурныймы? Авыр түгел, зуррак җиңелрәк киптерүмимчә. Әти ясыйдыр, хәзер дә ясый ул. Илемчә тоз саласың да, байтып түгәрәкләр куясың да, кибә ул шунда холодильник өстендә. Һәм төрки теманы дәвам итеп, Әйдә. Гадәттә без бит инде менә мин Кумысмы? Мин балачакта әтиләр сыра эчәдер шул ни белән. Миңа бик ошыйдыр Фанта. Фанта белән шу тузлы бер. Әйе. Мин аңламыйм менә мәсәлән тузлы белән сыраны катнаштыруны. Мин тузлы белән баллыны яратам. Менә шундый сәер тәм. Аннан соң нәтиҗәдә мин балачакта сырны, менә пейнерне варенье белән ашыйдырмын, бал белән. Нинди варенье белән? Кайсы белән? Ну, бөтен вареньеларны яратам. Һәм абый миннән көләдер, ничек инде менә син катнаштырасың бал белән пейнерне дип. Нәтиҗәдә хәзер бит рестораннарда туктады имешем. Пейнер белән бал бирәләр. Син белгәнсең, син инде шунда да трендсеттер булгансың. Пейнер дисең, менә сезнең гаиләгездә шундый кызык уймы? Чөнки әйткәндә, булмаган сүзләрне уйлап табу. Пейнер дип ул бит панир. Әйе, панир. Сыр, инглишчә. Анчы пейнир. Cheese инглишчә. Юк, хинча. Панир, хинча. Ну, төркчә пейнер. Пейнер. Име? Әйе. Безнең монда бай булат. Бай булат эзләп йөри. Ничего талабысың менә бу ачкыч. Анда сүзе бар сезнең гаиләдә по-любому. Не бу открывашканың. Белмим, хәтерләмим. Сез нидер сүз уйлап табасыз да, һәм шул сүзне кулланып йөрисез. Bir de помню, tutar mısın? О. Найде. Безнең монда degustation. Әйе. Ну-ка. ASMR. Шәм янган шикеллеме? Әйе. Ну, кешеркә ярый микән инде, әйдә хурласыннар. Мин авызыннан ишәм. Ярый. Кеше әйтсен. Авызыннан ишә дип. Нәрсә? Бу ишетелмәс инде, теге күбеге шортлый. Әйе. Бу баллы. Ни өчен мин медовый булыр дип. И Сүгенәсе килә башлады. Җеп. Шуны тәмле. Тәмлеме? Құрт белән шундый тәмле.
Корт белән баллы кымыз. Ой, дуслар, мин шундый бәхетле. Мин ичен күлне әйткәндә, мин сөтләй берлән яратмыйм. Все, тамамланады безнең чара. Сөтләй берлән бөтенләй яратмыйм. Чөнки авылда күп ашалган, ичкән, миңа авыр бирелә. Ләкин бу шулкадәр үзгә тәмнәр, икенче төрле, шуңа күрә тәмле булып тоела. Син көчләмә үзеңне алай. Юк, мин көчләмим, шуңа тәмле. Мин шуңа аптырап утырам бит. Мин ашамас дип уйлаган идем. Ну, нормально. Там. Так, алайса, хәзер 5 секунд. 5 секунд тамамлана. Әкренләп. Без курады. Син ничек карыйсың юрауларга? Яратасыңмы юраулар? Ну, шаяру бик җитди карамыйча яратам. Безнең шундый рубрика бар. Юрау рубрикасы. Менә безнең монда җыелды. Беренчедән әйтәсе килә рәхмәт менә бу студиягә. Бу студияне безгә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты биреп тора инде име. Безгә шуңа без аларга бик рәхмәтлебез. Һәм икенчедән безнең юрауны без эшлибез Ями Music лейблы белән бергә. Аны Ильяс Гафаров уйлап тапты. Име сиңа да шар дип өметләнәбез. Мин сиңа хәзер 5 төрле җыр тәкъдим итәчәкмен. Син аларның арасынан сайлап алырга тиешсең. Берсен име, һәм минутын, һәм секундын әйтеп, без бер мизгелен тыңлап алачакбыз. Ләкин аның алдан безгә кирәк синнән сорау. Нинди сорау? Борчый микән сине, шәхсиме, глобальмы, ниндидер шундый. Киләсе фильмның нинди нәтиҗәләре булачак? Күптән түгел караган Натальный карта дигән бар бит инде шундый шоу хәзерге вакытта. Һәм анда Валерий килде дә, Валерий сорады: "Минем яңа альбомымның масштабы көчле булачакмы, яки супер көчле булачакмы?" Ул вариантта калдырмады, аңлыйсыңмы? Сорау биргәндә. Син нинди нәтиҗә көтәсең дип аңлашылган, син бит уңай нәтиҗә көтәсең. Һәм ул уңай нәтиҗә нинди булыр дип дигән. Шулай түгелме? Син Әзрәк театрга кирәк төзәтергә кирәк. Ярар. Син ничек әйтәсең? Сезнең тапшыру. Так, мин монда сиңа сойлап куйдым 5 җыр. Илгизнең Тәлинкә җыры. Име? Аннан соң Син әзерме? Усалның җыры. Күк төсле күзләр, кайнар төркеме. Куен дәфтәре Азат Гыймадиев һәм Яңгырлар килсә дигән Лунами дигән җырчы. Менә кайсын сөйлисең? Таныш булмаган сөйләргә кирәк дигән. Ничек телисең? Нидә Лунами булсын? Лунами. Менә бу яңа чыккан гына җыр әле бу. Чынкын әйткәндә. 4 минутта 12 секунд бу җырда. Кайсы моментыннан без җавап бирәбез? 3 минут 15 секунд. 3 минут 15 секундта без сорыйбыз җырдан, Яңгырлар килсә җырыннан Байбулатның киләсе киносы, фильмы нинди уңышлы нәтиҗәләр китерер? Име? Тыңлыйбыз. Ну, аңлашылмады. Юк, анда Яңгырлар килсә, якынрак безгә. Бу безгә. Якынрак безгә. Әйе. Димәк, юк, мин ничек аңлыйм менә бу җырны, менә бу юлларны. Димәк, җаннарга керә дигән бер сүз булды анда. Менә җаннарга керә дигән ишеттем мин. Менә. Мин бераздан үземне карт кеше кебек хис итә башладым. Ничек? Ну, теге сүз аңлашылмагач. Ну, хәзерге менә күп җырчыларның менә шундый бар теге ничектер тренд. Аңлашылмаска тиеш кебек буларга тиеш җырлар. Скриптайнт башлаган яны, бер сүзендә аңламыйсың. Ю, мин теге зарланып әйтүем түгел. Үпкәләмә, Лунами. Үпкәләмиле ул. Карале, менә Чөнки аңламыймыз дисең. Татарча җырлый ул үзе, ну аңламаска Ул мөмкин. бит гомумән тренд. Мин күпме балачактан алып, ну, әти буыннары түгел, ә менә
Фәрхәт һәм Фәрхәт аркасында без күп кенә татар кичәләрен алып бардык. Һәм татар җырчылары сәхнә артында гел русча сөйләшәләр. Сәхнәдә татарча сөйләшәләр. Һәм миңа ничектер сәер кебек тоелалар ул. Ну хәзер дә бик күп кеше яза безгә комментарийләрдә, моны чакырыгыз, тегене чакырыгыз. Мин иштән генә уйлыйм инде, ул татарча җырласа да, татарча сөйләшә алмаган кеше бетерми. Һәм мин теге зарланып әйтүем түгел, ә инде менә шул кызык күзәтү. Ну беләсезме, мин элек сноб идем. Имештирки син татар телендә сөйләшмисең икән, син инде чыннан да татарда түгел дигән шундый фикердә идем. Ләкин хәзерге вакытта син татар мәдәнияте өчен нәрсәдер эшләргә тырышасың икән, димәк, синең күңелең тарта. Әлбәттә, бәлки син телең әзрәк кенә сайрак, ләкин теләк бар эшләргә. Шуңа күрә мин инде аларны гафу итә башладым. Окей. Ну син бит үзең дә Казан баласы. Мин Казан баласы. Әйе. Мәктәптән дә, гаиләдән дә һәм мөхиттән дә тора име татар телен саклап калу. Әйе. Ну гаилә инде беренче. Дип уйлыйсың син, мәктәп монда булыша алмый. Ну менә мәктәптән әсә да юк иде татар теле. Ну бар иде инде формаль. Ләкин язырга өйрәнгәнмен икәнлеген аңлыйм, чөнки менә кайбер анда Ульяновсктанмы, Самарадан килгән анда дусларым, алар яхшы сөйләшә татарча, ләкин язганда шундый сәер хаталар җибәрәләр. Мин аларны Теге әләрне бутыйлармы соң, ничәләрне бутыйлар? Әфәрин дип яза күп кеше, мәсәлән, афарин дип яза. Әләрне, аннан соң ну менә туймлау барыбер. Анда хәтта менә бар бит инде адаптированный шундый кириллица. Н дип язалар, әйме? Анда менә или менә сәләтне мәсәлән, сәләт дип язалар. Ну сон. Ә без бит сәләт дип язабыз инде. Русча хәрефе белән язабыз. Менә шундый ниндидер барыбер, бердәмлек түгел, ну. Уртак туймлау икенче. Әнием укытучы, татар теле укытучысы, урыс балаларын укытадыр. Һәм әни әйтә, татарларда авыр булгандыр инде. Бик авыр булды. Балаларын нисә кирәк ул миңа татар тел дигән сүзләрне көн саен ишетәдер инде әни. Һәм анда әни әйтәдер, менә татарлар интуитив барыбер, менә классларда барыбер татар балалары барлыкка килә име? Алар интуитив дөрес язалар. Ә урысларга ничәкле аңлатсаң да, ничәкле кагыйда бирсәң дә, алар барыбер аны онытып дөрес эшләмиләр. Кагыйдаларны вообще аңламыйлар, белмиләр. Әйе. Кайдыр интуитив аларның канына сиңгән булып чыга име? Әни аңлатасың бер төрле итеп дәрәҗәдә диме? Татар баласы белмәгән булса да татар телен, икенче көнне үк дөрес яза башлый ул сүзне. Урысларга ничәкле әйтсәң дә шулай каладыр иде. Безгә барым ничектер шуң сиңгән. Аннан соң теге җөмлә түзегәндә тоже ниндидер. Чатым аркылы күпер дисең син. Шуны әйтәсең киләме? Юк. Ну, юк, ул түгел, ниндидер менә м хәреф, м-ны өстәмиләр. Бергә язмыйлар. Юк, бергә янсай теге синҗүләр дип язалар. Синҗүләрме? Миңа м кирәк бит. М булмаса миңа хәтта сорау булмый ул. Әйе. Сорау билгесе куйсаң да. Синҗүләрме? Әйе. Синҗүләрме ләмәндә ничек? Ну кара, анди кызык моменты бар. Мин дә бер тапкыр митинде соцсетьләр алып барам име, һәм субтитрлар куя башладым да татарча. Янда бер тапкыр мин яздым микән дигән сүзне, микән. Ә ул бит белмиме икән, белмиме кушылган икән булырга тиеш. Ә мин белми микән дип яздым да. Микәнне бер сүз итеп. Әйе, алай дөрес түгел икән. Булып чыкты. Ләкин әни мине коткардан да, мин комментариядә мин сүгеп ташлаганнар инде. Но мин түгел инде. Кем эшләгән дип. Әни Токташның шигырен табып, я Хәсән Туфанныкы хәтерләмим инде. Анда да ул да микән дип язган икән. Микән дип язган икән. Шуңа күрә ул мине коткарды. Адвокат. Әйе, димәк, аларда үзе була, әни әйтте инде. Шуңа күрә мин тынычландым. Менә шундый моментлары була. Менә. Бай Булат. Рәхмәт сезгә. Килгәнегез өчен. Бүләкләр өчен мин кутышкыч бүләк булганында юк. Дуслар, радио тыңлаучылар өчен әйтеп китәм. Монда сабын, чәй, тостымал, корт ул менә безнеңчә корт име? Корт. Ну, сушить. Корт. Шуннан мәгънәдән. Әйе, корт име? Аннан соң шәм. Бугай. Аннан соң Батулла әйтер инде. Аннан соң кем әле? Шыкыр дидең син име? Шыкыр. Һәм калак. Калак? Ну ансы инде. Калакмы, кашыкмы, ничек сөз әйтә? Ансы декоратив әйбер. Шәй, анда шәй. Аның içinde шәй, әйе. Бабай шәй дип атала, ул кибетендә. Бик зур рәхмәт, бик күңелле булды, бик кызык булды, бик сәер булды урыны белән. Сәер булдымы? Әйе. Яхшы һәм сәер дип өметләнәм. Кайнатма.